Сәлем кызлар, малалар. Сез әкият тыңларга әзерме? Әзер булсагыз, бүген мин сезгә ике кыз турында татар халык әкиятен сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Борын заманда яшәгән карт белән карчык. Аларның ике кызлары булган. Олы кызлары бик усал, ялкау, саран икән. Шуңа күрә аны беркем дә яратмаган. Ә кечкенә кызлары уги булган. Ул бик тырыш, эшчән булган. Аңа бөтен кешеләр дә сокланганнар. Шуңа күрә уги ананың эше бик пышкан. Көннәрдән бер көнне карчык картка әйткән: "Урманга алып барып, адаштыр ул кызыңны" дигән. Карт нишләсен? Атын җиккән дә кызын утыртып урманга алып киткән. Урманга килеп җиткәч, карт әйткән: "Бар кызым, син җиләк җыя тор, мин утын әзерлим." Кыз җырлый җиләк җыярга тотынган. "Җиләк җыям, какыям, әниемә бүләккә. Монда җиләк күп икән. Аю бүре юк микән?" Җыйган да кыз тырысы тулган. Килеп җиткәч, ул урында әтисе юк икән. Ул кычкырып та, җылап та караган, ләкин беркем дә килмәгән. Кыз бик арган һәм каен төбенә тамак ялгарга утырган. Уги әнисе биреп җибәргән бер телем ипине ашыйм дисә, моның янына куян килеп чыккан. "Бик талчыктым түтекәй, бик ачыктым түтекәй, бирче азрак ипекәй" дигән куян. Кыз икмәктән өлеш чыгарган. Куян икмәкне ашап бетергән дә болай дигән: "Яхшылыкка яхшылык" һәм кызга куян бүреге китереп биргән. Куян киткәч, кыз ипине ашыйм гына дигән иде, моның янына төлке килгән. "Бик талчыктым түтәкәй, бик ачыктым түтәкәй, бирче азрак ипекәй" дигән төлке. Кыз аңа икмәк сындырып биргән. Төлке икмәкне ашап бетергән дә яхшылыкка яхшылык дип аңа төлке туны китереп биргән. Төлке киткәч, бүре һәм аю килгән. Кыз аларга да икмәктән өлеш чыгарган. Бүре белән аю да аңа бүләкләр биргәннәр. Аю киткәч, аның янына көтүче килгән. Кыз аңа да икмәк сындырып биргән. Көтүче ипине ашаган да кызга бер көтү мал куып китергән. Кыз ипинең калган сыныкларын гына ашыйм дисә, моның янына сандугач килеп кунган. Кыз ушыннан сандугачка калган ипи балчыкларын чүпләткән. Сандугач ипи балчыкларын чүпләп бетергән дә: "Ни дикләң бар? Әйдә, хәзер утыйм" дигән. Кыз әйткән: "Минем өемә кайтасым килә. Әткәмә барып хәбәр генә салчы" дигән ул. Сандугач шунда ук очып киткән. Ул авылга килеп җитеп, аларның өйләре каршындагы агачка кунган. "Чүт-чүт-чүт, түтәйнең маллары күп, килеп алучы юк" дип сайрарга тотынган. Әтисе моны ишеткән дә, атын җиккән дә урманга киткән. Кызны бөтен байлыклары белән өенә алып кайткан. Карчыкның моңа бик тә ачуы килгән. "Үз кызыңны байыттың, хәзер инде мине кем байыт? Урманга алып барып адаштыр." Карт бу кызны да урманга алып киткән. Урманга килеп җиткәч, әйткән: "Бар кызым, җиләк җыя тор, ә мин утым әзерлим" дигән. Кыз теләр-теләмәс кенә җиләк җыярга тотынган. Ә алга таба нәрсә булган дисезме? Әкиятнең дәвамын мин сезгә иртәгә сөйләрмен. Ә бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.